Ел буе күтіп алған милли бәйрәмебез Сабан туйлары гадәттә Казанда тамамлана. Быел ул тынычлык һәм дәрүшә бистәләрендә, шулай ук Аккош күлендәге урман парк мәйданчыкларында узды. Тынычлык бистәсендә үткәрелгән бәйрәмне хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Каенлык мәйданыннан махсус репортаж. Заманча Сабан туйы бәйрәме әнә шулай элеккеге мәкәрҗә ярминкәсе кебек. Һәркем үз мал-мөлкәтен мактарга әзер. Әнә кунаклар да килеп җитте. Ипи-тоз, якты йөз. Милли ишегаллары кунакларны уеннар һәм иҗади остаханәләр, Татарстан районнары җитештергән азык-төлек күргәзмәсе, кул эшләнмәләре ярминкәсе белән каршы алды. Һәр тукталыш үзенчә кызыклы. Борынгы акча сугып караганнан соң кунаклар чәчәкләрнең төсен үзгәртә торган тәҗрибә үзәгенә узды. Бер мизгел һәм чәчәкләр алсу. Алексеевский районы остаханәләрендә дә халык мәш килә. Борынгыдан калган туку үрнәге күпләрдә кызыксыну уята. Шулай ук Кыңгыраучыңы фестивале белән дан тоткан төбәкнең остаханәсе ерактан ук чакырып тора. Менделеев ишегалды хуҗабикәләренә кыймак пешерү мастер-классын өйрәтүне Татарстан президенты үз өстенә алган. Исегездә калдырыгыз, мичтә кыймак алсуланып пешсен өчен табаны эчкәрәк куярга кирәк. Ислам динен кабул итүнең юбилей елы булуы Сабан туйы бизәкләрендә дә чагыла. Алай гына да түгел, халык Татарстанның беренче президентын күрүгә форсаттан файдаланып, юбилейны зурлап үткәргән өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Ислам динен бөтен дөньяга күрсәтте. Ирекле рәвештә Татарстанга исламның килүе. Ишегаллары белән таныштык, ә хәзер юлыбыз төп мәйданга. Хөрмәтле президент Рустам Миргалиевич, хөрмәтле Татарстан президенты, беренче президенты Минтимир Шарип улы Шаймиев, хөрмәтле, кадерле казанлылар, хөрмәтле, кадерле безне яктын итеп килгән бәйрәм кунаклары. Сезне барыгызны да ихлас күңелдән татар халкының иң яраткан милли бәйрәме белән, Сабан туй белән котлыйм. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та үз чыгышын котлау сүзләреннән башлады. Әлбәттә, бүген sizgə, сезнең командага килгән районнар менә монда оештырган районнарга зур рәхмәт. Иң зур рәхмәт менә килгән кунакларыбызга, менә Сабан туйга кунакларын килмәсә нишләрик. Сезгә кул чабабыз, сезгә рәхмәт. Милли ишегаллары оештырган остаханәләрдә бик теләп катнашкан Сергей Цивилев бәйрәмнең хөрмәтле кунагы. Шахтер төбәге исеменнән котлап Татарстан халкын киләсе елда халыкара Сабан туена Кузбасска чакырды. Я вас всех с ним поздравляю и приглашаю в следующем году к нам в Кузбасс. Спасибо, с праздником! Җитәкчеләр чыгышыннан соң республиканың төрле районнарыннан килгән авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре ветераннар хезмәтенә күрә хөрмәт алды. Аннары бәйрәм тамашасы, җыр, бию, уен, көлке. Уеннарга быел халык айруча әзерләнеп килгән. Карагыз әле бу ханымга, күз ачып йомган арада тапты бит акчаны хатыктан. Бәйрәмне менә шулай кулачлап, һәркем сокланырлык итеп уздыру, милләтебезне, тарихыбызны барлау ул. Быел Россиянең 58 регионы Сабан туйы бәйрәмен билгеләп үтте. Мөршидә Җиһан, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары. 80-ннән артык милләт вәкиле яшәгән Чаллыда да Сабан туйы гөрләп узды. Төрле мәйданнарда халкыбызның борынгы бәйрәме рухы сизелеп торды. Кунакларны импровизацияләнгән әкият һәм авыл утырларына чакырдылар, театральләштерелгән тамаша күрсәттеләр. Татарстан дәүләт совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның котлавын җиткерде. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев белән хезмәт алдынгыларына бүләкләр, рәхмәт хатлары тапшырды. Сабан туенда шәһәр халкына чын бүләк дәүләт фольклор музыкасы
ансамблінің зур концерт программасы еді. Әлбәтті, халық ойыннары милли күрәш бәйрәмнің бизәге болды. Иң кішкене күрәшшіге жиді, иң үлкәніне 50 яш. Шәһәр ипподромы ат шабышларын яратушыларны жиді. Шәһәр ижад коллективларының концерты күңел ачулар традиция буенча кешкә кадәр дәвам итте. М12 федераль трассасының Татарстандағы участогы төзелеше дәвам итә. Идел аша күпер салу хәл иткеч этапка керде. Төзелешнең нинди үзенчәлекләре бар? Елганың 2 яры кайчан тоташырга мөмкин? Хәбәрчебез белеште. Идел елгасы аша күпер төзелешендә эшләр тәүлек буена алып барыла. Гаять зур 6 трәк бастырылган. Алар буенча төп конструкция салына. М12 трассасы 4 полосалы булачак. Төзүчеләр 8нче трәкне күпернең гәрәге дип атый. Ул конструкцияләрне таштыра. Күпердәге вакытлыча салынган конструкциядан беренче йөк машиналары төзелешкә материаллар ташый. Беренче күзәтүләр күпернең нык булуын искәртә, ә күпернең гомуми озынлыгы 3 чакрым. Сама идея строительства. Идел аша күпер салу технологиясе Кырымда сыналды инде. Чыдамлы нык. Бу шуның охшаш варианты булырга тиеш. Идел аша күпер М12 участогының Татарстандагы төп корылмасы. Эшләр параллель рәвештә барлык федераль трассада алып барыла. Республикада трассаның озынлыгы 142 чакрым. Уң як ярда кичерәк калкулык бар. Анда даими мониторинг алып барыла. Язгы ташу вакытында ярның ишелү очрагында күзәттек. Бер ара төзелешне туктатып торырга да мәҗбүр булдык. Хәзер бу урында куркыныч күрмәйбез. М12 трассасының бер өлеше урман аша узу сәбәпле экологлар таләбе буенча кыргый хайваннар өчен күчеш урыннары калдырыла. Киләчәктә анда агачлар утыртырга җыеналар. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Метрода йөргән өчен соңыннан түләү метрополитен пассажирлар өчен яңа мөмкинлекләр ачты. Транспорт картасы балансын кичектереп түләү өчен махсус терминаллар барлыкка килде. Моның өчен түләү картасын мониторга күрсәтергә генә кирәк. Заем акчасы карта балансына кертелә. Республикада су үткәргеч шелтәрләренең 32% алмаштыруны таләп итә. Татарстанда барлыгы 18 000 километрдан артык су үткәргеч шелтәр бар. Белгечләр билгеләп үткәнчә, суның тиешсезгә агуы зур проблема тудыра. Тотылган суның 13%-тан артыгы исәпләү приборлары аша узмый. Куллануда җимерек торбалар булудан тыш, суны законсыз тоташтыру очраклары да аз түгел. Аерым кешеләрнең дә, предприятиеләрнең дә суны законсыз куллану фактлары теркәлгән. Саба һәм Теләче районнары җитәкчелеге Ешкар-Алада ракета гаскәрләрендә хәрби хезмәт үтүче якташларыбыз янында булып кайтты. Хәрби часть белән 2 район арасында шефлык элемтәләре турында килешүне якындагы 5 елга озайттылар. Татарстан делегациясе Ешкар-Ала янындагы хәрби частьләрнең берсенең көн тәртибенә үзгәреш кертте. Полк җитәкчелеге экскурсия үткәргәндә солдатлар тез атларга өйрәнде. Мондагы ракета гаскәренең үз традицияләре бар. Һәр икенче хәрби хезмәткәр диярлек Татарстаннан. Республикабыз делегациясе хәрбиләрнең хәлен белеште, хезмәт барышын күзәтте. Ездим на стрельбы. Тактик әзерлек белән шөгыльләнәбез. Атарга барабыз, каравылда торабыз. Монда чын армия. Көн тәртибе үзгәрде. Татарстан солдатларына уставтагы төшке аш урынына милли ризыклар бирелде. Туган йортларыннан сәламнар кабул иттеләр. Әле армиягә 1-2 атлык кенә чакырылсалар да, сорауларга хәрбиләрчә җавап бирделәр. Гражданскую жизнь уже забыл, как будто и не было. Так точно, да. Мин һәрчак армиядә хезмәт итәргә теләдем. Магистратурада укуымны тәмамлагач, армиягә киттем. Татарстан егетләре махсус ракета гаскәрләренә хезмәт итәргә шефлек элемтәләре буенча китә. 1 ел эчендә хәрби салык серләренә өйрәнәләр. Полк җитәкчелеге күрше республика вәкилләреннән канәгать. Өйрәнү өчен вакыт бик аз. Алар белем алып, һөнәр үзләштереп килә. Шуңа хезмәт итү дә җиңелрәк. Әзерлекне дөрес юнәлешкә җибәрергә, ватанга хезмәт итәргә кирәк. Бу юнәлештә эш дәвам итә. Саба һәм Теләче районнары җитәкчелеге шефлек элемтәләре турында килешүне якындагы 5 елга озайтты. Фанис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Намир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Казандагы икенче хоспис бинасына канализация, су, җылылык коммуникацияләрен үткәрүгә керештеләр. Көйсез килгән яз төзүчеләр өчен бераз катлауландырды. Шулай да төп кыенлык даими финанслауның җитешмәвендә. Игъанәчеләрдән ярдәм кирәк. Төзелеш мәйданчыгында эшләрнең ничек баруын хәбәрчебез күреп кайтты. Анжела Вавилова исемендәге фонд идарәсе җитәкчесенең хосписны тизрәк төзеп бетерү теләге зур. Вот это сердце распределения любого
жилого здания, так называемый. Менә бу урынны бинаның герәге дип атарга була. Бирдә җылык үзел урнаша. Моннан барлык җылык, салкын, кайнар су бөтен бинага таратыла. Бинага коммуникация системаларын урнаштырып бетерәсе генә калган. Төзүчеләр канализация чокырларын казыйлар. Хосписны җылылык, кайнар су белән үз котельнийлары тәэмин итәргә тиеш. Преимущество своей котельни в том, что Үзебезнең котельни булуның өстенлеге шунда. Салкын булса без җылыкны үзебез бирә. Әгәр эссе булса, аны сүндерә алабыз. Бина автономга әйләнә, бу да бик мөһим. Барлык объектларда төзелеп беткән диярлек буяу бизәү эшләре калып бара. Кайсы бүлмәдә нәрсәләр буласын билгеләгәннәр. вот здесь будет огромный траурный зал. Менә бирдә зур матәм залы була. Без аны православие, мөселман диннәре стилендә эшлибез. Яңа хоспис матуррак, уңайлырак булачак. Ул 200 кешене сыйдыра ала. Беренче хосписта 22 генә кеше вакытлыча яши ала иде. Яңа хосписның әзер булуы иганәчләргә дә бәйле. Чөнки төзелеш алар ярдәме белән генә алып барыла. Битараф булмаучыларның булышуына өмет итәләр. Вот у меня иногда руки опускаются, денег не было, думаю, Кайчагында төзелешкә акча җитмәгәндә төшенкелеккә дә бирелеп куям. 50-100 сум бирүчеләр күп, чыгымнар күп бит. Миллионлаган сумнар белән исәпләнә. Көтмәгәндә зур суммада акча бирәләр. Шунысы сөендерә. Кабат бирелеп эшли башлыйбыз. Владимир Вавилов хосписның киләсе елның мартына өлешчә генә булса да эшли башлавы турында хыяллана. Бу фондның 20 еллыгына иң зур бүләк булыр иде ди. Гөлнас Ибраһимова, Булат Шакиев, Ленар Гыйззәтуллин, Татарстан яңалыклары. Шарылышыбызны дәвам итәбез. Чаллыда сулыклар аерым игътибар үзәгендә. Мәләкә, Шулман елгаларына кече суднолар инспекторлары, шәһәр хакимияте хезмәткәрләре, коткаручылар көн сайын рейдка чыга. Алар елгаларда фаҗигаләргә юл куймас өчен кизү тора. Уважаемые отдыхающие, не забываем о правилах поведения на водных объектах, чтобы соблюдали все правила безопасности для предотвращения несчастных случаев и происшествий на водных объектах. Чаллыда законлы пляж берәү генә, Табиев яр буе районында. Калганнары кешеләр күпләп ял итә торган урын булып санала. Кояшта кызынырга, уйнарга була, тик менә суга керү тыела. Халык күбрәк Мәләкәс елгасы, Элеватор тау янындагы сулык, Навигатор яхта клубы, 48-нче комплекс Чаллы яры буенда ял итә. Неустановленные места, мы не знаем, какая там глубина. Билгеләнмәгән урыннарда без суның тирәнлеген, ләм катламын белмибез. Су төбендәге су үсемләр, ташландык әйберләр, су коенганда имгәнү, җәрәхәтләнү китергә мөмкин. Шуңа күрә ял итүчеләргә билгеләнгән урыннарда гына су коенырга тәкъдим итәбез. Үзәк урамындагы пляж шәһәр халкы һәм кунакларының яраткан ял итү урыннарының берсе. Су коенырга билгеләнмәгән урыннарда коткаручылар юк. Су төбе коенырга яраклаштырылмаган. Ял итүчеләр төрле фикерләр әйтә. Если уж и позагорать, как-то насладиться, не знаю, водой или еще чем-то, то это только здесь. А то, что запрещено, не запрещено, но это не мои проблемы. Надо как-то чистить, что ли. Закрывать надо, я не знаю, как быть-то. Купаться дети все равно хотят. И взрослые купаются. Мы на даче купаемся. Подальше от города. Ну, как-то дно почище, песочек. Тут либо камни какие-то, либо, я не знаю, мусор вообще валяется. Вот тут все какие-то пена, трава. Кече сотнылар дәүләт инспекторлары саклану листовкаларын тарата, суда куркынычсызлык чаралары турында искә төшерә. Бирәк тә балаларны игътибарсыз калдырмаса кирәк. Суга исерек хәлдә керү тыела. Елгаларда сентябрьгә кадәр кизү тору оештырыла. Киләсе атналарда инспекторлар һава торышына карап рейдларны дәвам итә. Фанис Мөхәммәтов, Илмира Гайнетдинова, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Теманы дәвам итәбез. Җәйге лагерьларда беренче сменада ял итү тәмамланып килә. Түбән Камадагы Кама артыгы лагерында 18 көн эчендә балалар актив ял итте, спорт белән шөгыльләнде, күңелле тамашаларда, осталык дәресләрендә катнашты, иҗат белән мавыкты, яңа дуслар таптылар. Беренче сменада лагерьда 300-дән артык бала ял итте, киләсе сменаларда да шул кадәр бала сәламәтлеген ныгытыр дип көтелә. Казанның Идел яшьләр үзәгендә Алтын каләм Золотой перо 27-нче Республика балалар, яшүсмерләр һәм яшьләр матбугаты фестивале үз эшен башлап җибәрде. Тулырак мәгълүмат киләсе видеоязмада. Өлкәннәрнең профессиональ булуын журналистлар дөньясында бәлүр каләм күрсәтә, ә яшь журналистларга нәрсә эшләргә? Аның өчен алтын каләм бар. 27 ел дәвамында фестиваль яшь журналистларны ачыклау, аларга ярдәм итү, һөнәри юнәлеш бирү, мәгълүмат кырын үстерү процессына иң сәләтләрен җәлеп итү өстендә эшли. Бу елда искәрмә түгел иде. Вы знаете, что сегодня медиаотрасль очень стремительно развивается.
Сез инде беләсез, бүген медиа тармагы бик тиз үсә, һәм бу яңа мәсьәләләр кадрлар эзләүдә яңа таләпләр тудыра. Шуңа күрә безнең өчен булачак журналистны әзерләү бик мөһим. Бу фестивальнең әһәмияте бик зур. Белем алу һәм медиа өлкәсе белгечләре белән эшләү, газета, подкаст, телетапшыру, шәхси яисә коммерциячел блог булдыру. Фестиваль катнашучыларына әнә шундый мөмкинлек бирә. Тик 5 көн эчендә медиа дөньясына тулысынча чумып булмый. Бу сүзләрне Леонид Григорьевич та ассызыклады. Поэтому всегда говорим, что вообще это фестиваль, это должно быть перманентное действие. Минемчә, бу фестиваль ел дәвамында эшләргә тиеш. Ул созвездие йолдызлык буларак үсәргә тиеш. Алар көн сайын республиканың барлык районнарында эшли. Без дә шулай ук эшләргә тиеш. Безнең тормышыбызда медианың йогынтысы бик көчле. Ә балалар аны 5-6 көн эчендә өйрәнеп, ниндидер белгеч үсәр дип уйлыйбыз. Шуңа күрә минемчә, без ел дәвамында тагын да активрак булырга тиеш. Бу фестиваль күп кенә яшьләргә журналист булу мөмкинлекләрен тудыра. Елдан-ел балалар алтын каләмне көтеп ала һәм таныш йөзләрне күргәч шатланып кочаклашалар һәм узган елны искә алалар. Вы понимаете, вот у меня вот самой даже кому к горлу подступает. Бу 6 көн эчендә актив эш алып барган балалар якын туганнарга әверелде. Алтын каләм ул бер зур гаилә. Ә гаиләдә бигрәк тә читкә таралышкач, һәр вакыт бер-берсен сагынып яшиләр. Барысы да журналист булмас. Әмма алар зирәк акыл ияләре булып, дөньяга дөрес караш белән яши торган кешеләр булып чыга. Гадәттәгечә фестивальнең төп җиңүчеләре, гран-при ияләре Рөстәм Миңнеханов карары нигезендә Казан Федераль университетының журналистика һәм медиакоммуникацияләр югары мәктәбендә Татарстан Республикасы бюджетыннан бүлеп бирелгән грант акчалары исәбеннән белем алу мөмкинлегенә ия була. Искәндәр Гыймалдинов, Ленар Хабибуллин, Татарстан яулыклары. Интертат электрон газетасының юбилейы уңайыннан Казанда шагыйрьләр урамы дип аталган яңа рухтагы шигърият бәйрәме булып узды. Тулырак хәбәрчебез Диния Нижметдинова сюжетында. Кайчан без сатылды арзанга, уалды, ватылды, таралды. Кайчан без барында җыйдык та, бары тик кул сарылды. Милли китапхана һәм язучылар берлеге белән берлектә шагыйрьләр урамы дип исемләнгән иҗат кичәсе булып узды. Әлеге чара Интертат электрон газетасының 20 ел тулу уңаеннан уздырылды. Интертатта һәм Татар информда эшләнгәнә 5 ел булды. Бу үзе бер горурлык, үзе бер дәрәҗә һәм менә мондай шагыйрьләр белән очрашулар, кичәләр безнең өчен дә шул хәтле күңелле. Икенче яктан карасам, бер очрашу үзе бер мизгел бит инде гомер. Шуңа күрә без шушы шагыйрьләр белән, язучылар белән бергәләшеп, күңелле итеп үзебезнең 20 еллык юбилейбызны үткәреп җибәрәбез хәзер. Әлеге кичәдә төрле буын шагыйрьләре катнашты. Һәрбер шагыйрь иң яраткан, күңеленә хуш килгән шигырен укыды. Шагыйрь кеше һәрвакыт күңелен борчыган сорауларга элегрәк, яшьрәк вакытта 20 яшьтә, 18 яшьтә, 25 яшькә кадәр мәхәббәт темасы минем шигъриятта бик күп иде. Соңрак инде ул бит һәр нәрсә турында язу чорлар белән бәйле, кешенең үсеше белән бәйле, кешенең бер этаптан икенче этапка күчү белән бәйле. Мәсәлән, инде хоккейга чыгып, балалар тапкач, инде 30-ны узып киткәч, 35-кә җиткәч, бөтенләй тормышта башка әйберләр турында уйланасың, тормыш мәгънәсе турында уйланасың. Бу менә шулай этап булып бара. Балалар турында шигырьләр, балалар шигырьләре дә бар минем репертуар дип әйтәм, чөнки җырлар да күп языла. Шигъриятымда дип әйтик. Менә шулай тематика төрлелеге киң, ул һәрвакыт хәләттән чыгып. Әлбәттә, ул сине борчыган әйберләр, күңелгә тигән әйберләр. Индидер кешелек белән бәйле, дөнья белән бәйле, мәсәлән. Шигърият җыенын Йылдыз Миңнуллина алып барды. Катнашучылар арасыннан Равил Файзуллин, Ринат Харис, Миләүшә Гафурова һәм тагын бик күп иҗат сөючеләре катнашты. Гомумән мин менә күбрәк шундай милли темаларны сурәтләргә яратам. Чөнки менә иң беренче чыккан китабым да Балык теле дип атала иде. Бу гомумән теге тел белән генә бәйле түгел. Безнең милли язмышыбызда, үткәнебездә, тарихыбызда, киләчәгебездә һәм басымнан ныграк шуңа ясыйм. Тамашачылар 2 сәгать дәврендә рухи азык алып, илһамланып, күңел рәхәте тоеп утырдылар. Дина Нәҗметдинова, Илдар Галиутдинов, Татарстан яңалыклары.
Буа ветеринария техникумы 90 еллык юбилейін белгілеп өтті. Оқу йортының тарихы 1931 елның 25 августынан башлана. Техникум шәһәр һөнәр училищесі бинасында орнашқан була, бірінші вақытта ул ветеринарлар әзірләү юнәлешендә эшли. Соңрак белгечлекләр исемлеге киңәйтелә. Юбилей тантанасына оқу йортын төрле елларда тамамлаучылар, укытучылар чакырылган иде. Хис кичерешләре белән алар безнең Буа районындагы хәбәрчебез Алсу Самигуллина белән дә уртаклашты. Буа ветеринария техникумын 10 еллар дәверендә меңләгән белгеч тәмамлаган. Күбесе укуларын югары уку йортларында дәвам итә. Дәрәҗәле исемнәргә лаек була. 2000 ел чыгарылышы Дамир Хайруллин бүген Казан дәүләт ветеринария медицинасы академиясендә укыта. Фармакология, токсикология һәм радиология кафедрасы доценты. Нам дало очень большое направление в жизнь. Техникум безгә тормышка юллама бирде. Алган белемнәр, туплаган тәҗрибә зур ярдәм булды. Әлки авылыннан Әлфит Фәттахов та ветеринария техникумын тәмамлаган. Нәкъ 50 ел элек. Ул техникумда алган һөнәренә тугры калып, гомере буе авылында ветеринар булып эшли. Эшләдек матур иттереп, безгә техникумда биргән белем безгә һәр вакыт кирәк булды. Без каягына эшләсәк тә, biz инде техникум битергән егетләр, кызлар, без урыннарыбызны таптык. Без шуңга кадәр эшләдек. 1998 елга кадәр техникум бары тик ветеринарлар гына әзерли. Елына якынча 120 кеше чыгарыла. Директор вазифасына Вәгыйз Сөнгатов килгәч, белгечләр исемлеге шактый киңәйтелә. Бухгалтерлар, юристлар, социаль хезмәткәрләр, урман хуҗалыгы белгечләре, фермерлар, зоотехниклар һәм газчылар укыта башлыйлар. Районга газовиклар кирәк. Ул вакытта Башкирияда, Стәрлетамакта әзерләре заочны газовиклар. Онда балалар шунда барга җыенганнары бездә. Аннан соң Камил Мусалин белән сөйләшеп, монда ачып җибәргә булдык. Техникумның матди базасы да яңартыла. Яңа бина төзелә. Көчле укытучылар коллективы формалаша. Ветеринария техникумы Россия әһәмиятендәге уку йортына әверелә. Техникум с большой историей. Техникумның бай тарихы, матур традицияләре, зур үрләр яулаган чыгарылышлары бар. Әлеге уку йортын тәмамлаучылар аның данын республика дәрәҗәсендә генә түгел, бөтен илгә таныта. Бәйрәм кунаклары туган уку йортларында тормышның бүгендә кайнап торуына шат иде. Яхшы белгечләр әзерләү традициясе дәвам итә. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Смешариклар яңа персонаж белән тулланды. Танылган мультсериал махсус серия чыгарды. Анда төп персонажларның берсе Смешарик Татар. Милли ризыкларны да образга керткәннәр. Авторларның сюжеты буенча төп геройларның берсе Шәкшәк, башка тәм-томнар рәвешендә күчтәнәч хат ала. Бу вакыйга Халыклар дуслыгы әлифбасы сериясенең бер өлеше булып тора. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.